Физалия Дәүләтгәрәева «Туктаган сәгать». Икенче кисәк. Ни булды шул булды? Шахит туганнары белән күрешкәч, иләнү мәсьәләсенә тагын сүрелде. Кая ашыгасы әле аңа? Сафура теләгәнчә тизрәк яшь бала тизәгенә чумаргамы? Бала үстереп кем рәхәт күргән? Әле баштан Ходай биргән берсен табам дип торган баш-башта кыздан ни көтәсе? Бер бүлмәле фатирыңны 5 бала белән тутырырга да күп сорамас. Ул елак балаларны үстерә йончыган хатынның күңелендә ирешендә урын калмас. Бәләдән башаяк. Иләнү түгел, Шахит Сафурага шалтыратмый ук башлады. Кыз моны бик авыр кичерде ахыры. Шахит җавап бирмәгәч, интернет сәхифәсенә күз яшьләре белән сугарып, озын-озын хатлар язды. Шахит икеләнде, газапланды. Тик буйдаклыгын, бер җайга салынган тыныч тормышын югалтудан куркып, үзеннән башка тагын кемдер өчен җаваплылык алырга базнат итмичә җавап бирмәде. Ә бер көн Сафура кинәт кенә аның тормышыннан юкка чыкты. Шалтыратмый, язмый башлады. Бу шул хәтле кинәт килеп чыкты, Шахит хәтта башта бу четерекле мәсьәләнең үзеннән үзе шишелүенә сөенде дә кебек. Сафурасыз 1 көн, 2 көн, 3 көн, 8 ай узды. Шахит кызны сагына башлавын танымаска тырышты. Аны туганнары үзләре кулай күргән хатын-кызлар белән таныштырдылар. Тик берсендә дә Сафураның балаларча чиста карашы, самими иркәлеге юк иде. Зифа шибәрләре дә булды, тик алар Сафура түгел иде шул. Шахит бер генә кат булса да күрергә теләп, Сафураның тәрәзә төбен таптады. Кыз телефон номерын алыштырган иде ахыры. Ирничә кат шалтыратса да, элемтә операторы үчекләгәндәй җаваплады. Абонент юк. Шахит кызны эзләп эшләгән урынына китте. Тик анда очрата алмады. Тормышыннан Сафура гына бирә алган яктылык, сөенеч юкка чыкты. Бер-берсенә игезәктәй охшаган мәгънәсез көннәр үтә дә үтә. Эшендә бераз онытылып торган ялгыз ир буш фатирына кайта да, салкын аш ашап, суык түшәгенә ава. Фатир да буш, дөнья да буш, күңелдә дә бушлык. Теге вакытта нигә тыңлады ул туганнарын? Исәр баш. Күпме еллар хыялында йөрткән кызны язмышы юлыңа чыгарды, ә син? Исәр, бәхетеңне читләп үттең. Мәхәббәтеңне танымадың. Туган булса да кеше сүзен тыңладың. Кеше фикере синең өчен тойгылардан да көчле булды. Шашып, чынлап ярата да белмәдең. Үзеңне генә яраттың. Үз язмышың өчендә, Сафураның сиңа ышанып тапшырган язмышы өчендә җаваплылыктан курыктың. Гаилә йөген тартып карарга ни теләгең, ни көчең җитмәде. Үз-үзең алдында үз куркаклыгыңны аклар өчен кыздан бер гаепсезгә кимчелек эзләдең. Булмаган гөнаһларда гаепләдең. Сафураны тумаган баласына көнләдең. Үзеңнең булачак балаңа көнләдең. Синме соң ул гаилә хәтле гаилә кырырга әзер булган, үз дәвамы нәселе турында уйлаган җитлеккән ир? Юк. Син әле көчле аякларыңда басып торган, кемнедер сыендыра яклый-саклый алырлык ират түгел. Син әле бары тик үз-үзен генә яраткан, тавышы да ныгымаган яшь чебеш, яшь әтәч. Сафураның сине үз язмышын үз кулына ала алмаган мискин затны ярата алуы да гаҗәпләндерә. Ә бер көн Шахит шидә эленеп торган костюмының эчке кесәсен актарганда аннан сәгать тартып чыгарды. Бу бит Сафураның сәгате. 2 еллап элек Шахит алтын йөгертелгән бу нәфис сәгатьне сөеклесенең туган көненә бүләк иткән иде. Сафура бу сәгать безнең бергә үткән
бәхетле елларыбызны санаячак дигән иде. Бәхет сәгате. Бәлки әле соң түгелдер. Бәлки бу матур сәгать кәлт-кәлт итеп аларның бәхетле мизгелләрен тагын саный башлар. Сафура бүләкне калдырып киткәнме, аларга онытканмы? Ни булса да, сәгать аныкы. Аны табарга, сәгатьне тапшырырга кирәк. Кызны күрергә сәбәп табуына сөенеп, Шаһит Сафураның өенә юнәлде. Әнә тәрәзәсендән инде якты ут яна. Өмет уты. Иде Сафура. Бәлки аны көтәдер. Алар бөтен ялгышларын онытып, аңлашырга тиешләр. Кирәк булса Шаһит тезләнеп гафу үтенер. Сафураның үзен кичерәчәгенә иренең шиге юк иде. Ул бит Шаһитны ярата. Күңелендә кабынган өметтән кәефе күтәрелгән Шаһит җәһәт-җәһәт атлап, кыз яшәгән игә якынлашты. Ул домофон тимәсенә басарга үрелгәндә ишек ачылды. Һәм аннан көлешә-көлешә парлы ир белән хатын-кыз чыкты. Ярым караңгыда хатын-кызның йөзен күрмәсә дә, Шаһит аны тавышыннан таныды. Бер кулы белән калынайган билен сыйпаган, икенче кулы белән янындагы ир-егетне җитәкләгән Сафура аңа күз дә салмыйча үтеп китте. Шаһит бу бәхетле парның күзенә чагыласы килмичә ышыкка посты. Асыл кыш Сафура. Шаһит икеләнеп кеше сүзен тыңлаган арада үз парын, үз мәхәббәтен тапкан. Сөю җимешен бәбиен көтә. Ә син теге вакыт әлеге кебек тормышыңны үзгәртүдән куркып, ышыкка, караңгыга постың. Үз кыяшыңны үзең сүндердең. Ир ирексездән башын күтәреп өскә карады. Сафураның тәрәзәсендә ут сүнгән иде. Шаһит кичке фонарь яктысында бер-берсенә сыенышып әкрен генә атлаган ир белән хатынның карашын алмыйча озак кына басып торды. Бу минутта аның күңелендә ачыну катыш, үкенү тойгысы, чарасызлык, көчсезлек, югалту, бушлык, ялгызлык хисе белән кушылган ирмәле давыл кузгатты. Ир тирән итеп керсенде дә, кесәсеннән чыгарып, бәхет сәгатенә күз салды. Ушындагы сәгать күптән туктаган иде.